بسم الله الرحمن الرحیم رحمته و مرحمته بزدرگه شکسز درجه ده کین بولغان الله اسمه بلن اختبارغزغا بتن دنیا تطرلاره کنگرسنن باشکرتستان وکیلگه هم باشکرتستان تطرلاره ملی مدنی افتانومیسنن بیگ اسلام تقلیمتنه باقشلنگن دینی اجتماعی پروگرامسنن بگنگه شغرالرشن تقدیمی تبز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته عزیز ملت بگن مختبر شخص در بز روبریک سند خالق بزن خرمات هم بیقلق یس ایتوشه شهرت ل رسام وکیل شایخ الدین کبتن تقل افا باش قلب زنن مغنوی حواسنا جان رگن باش قلب زن نورلندرگان خالق بزنن сүйіклі рәссамы Вакил Шайхутдиновның юбилей ұңайынан аның әсәрлерінің күргізмәсі болды. Қазір иқтибарғызға бізнің түшіріп алушылар ғруппысы бұл күргізмәден сізлерге қайран тамаша тақдим ете. Вакил Шайхутдинов Башқұртстанда да Татарстанда да танылған рәсім. Юбилей оңайынан ашылған көргізмәді милләттәшібізнің 88 іші қойылған. Бірінші залда портретлар һәм тарихи картиналар, екіншісінде діни темаға, үшінші залда пейзажлар орналған. Сегодня уже сказали, что для него Буздяк родина, но он представляет всю нашу красивую республику со всеми его районами, ну и наверняка его картины наверняка точно знает наша Россия. Күргәзмәгә килүчеләр арасында студентлар һәм укытучылар да бар иде. Филология фәннәре кандидаты доцент Раушания Гәрәева фикеренчә, мондый күргәзмәләр булачак филологлар өчен бик файдалы. Филологта образлы фикер йөртү буларга тиеш, ә образлы фикер йөртү ул абстракт фикерләүдә, ул ниндидер тәсиратларны күз аллауда, әйме шуның өчен менә бу яктан караганда күргәзмәләр белән, картиналар белән бәйләп дәресне алып бару, ул менә нәкъ шушы образлы фикер йөртүне үстерүгә бер адым ясау. Вакил Шайхутдинов төшергән пейзажларда төп урынны туган ягы Буздәк районы табигаты алган. Күргәзмәгә килгән якташлары өчен әлеге картиналар аеруча якын. Карап йөрим табигать күренешләрен, җанга газиз булган туган авылыбызның, туган ягыбызның табигать күренешләре. Шул кадәр күңелләрем тулып, күзләремнән яшьләр чыгып, хәтта сукланып йөримен. Вакил Шайхутдинов татар халкының күренекле шәхесләренең портретларын ясаучы буларак та билгеле. Милләттәшебез шулай ук Уфа Нур татар дәүләт театры фойесында эшләнгән мозаика авторы да. Рәссам фикеренчә, фотосурәт заманына карамастан, кул белән төшерелгән картиналар һәрвакыт игътибар үзәгендә булачак. Фотосурәт ул менә тышкы күренешне кешенең икән, я табигатьнең тышкы күренешен генә тасвирлый. Рәссам менә шул тышкы күренешендә фотосурәт кимәлендә ушаш итеп эшләп, соңыннан аңа ниндидер нур өрергә тиеш, аңа җан өрергә тиеш. Җан өрү дигән аңсы инде теге чын җан түгел, әмма барыбер аннан ниндидер көч биреп торырга тиеш, ниндидер кешене кешегә илһам биреп торырга тиеш. Уфаның Мирас галереясында барган күргәзмә май азагына кадәр эшләячәк. Хөрмәтле тамашачылар, хәбәрегез булсын ки, күптән түгел Уфа мәркәзебездә өлкәне, төбәкне өйрәнүчеләр форумы булды. Бу форумда республикабызның һәм олуг ватаныбыз Русияның төрле төбәкләрендән татар тарихын өйрәнүчеләр җыелдылар. Бу төбәкне өйрәнүчеләр форумына Русияның 300-ләп төбәгеннән ғалимнәр, зиялылар һәм тарихшыларыбыз җыелган иде. Форумда катнашучылар бу вакыйганың әһәмиятен безләргә әнә шулай аңлаттылар. Без менә 2 елга бер кайвакыт ешрак та була Казанда, яисә Уфада
бетен Россиянин регионарынан жиылып, тәбәкні иренучелелер, профессионал тарихшылар жиылып, мене шула фикер алышабыз, кем нәрсе ішлі алды, шының турында бір тірлі отчет бере алабыз. Шунда ук без ничек безнең коллегаларыбыз күрше регионнардагы коллегаларыбыз ничек эшләй, нинди уңышлар, нинди җитешсезлекләр бар, нинди проблемаларга очрыйлар. Кыскача әйткәндә, мондый форумнар, мондый җыелышның файдасы бик күп. Конференция бик матур үтә. Әле секционный эшләр, мин беренче секцияда булдым. Менә шул бүгенге районыбызның бүгенге тарихы турында сөйләдем, бик кызыксынып тыңладылар. Байтак кына сұраулар бирделәр, кызыксынып, икенче өлкәннәрдән килгәннәр, менә Томскидан, Ульяновский губерния областыннан, шуннан соң Оренбургтан, төрле яктан килгәннәр, алар да шулай кызыксынып, безнең кыйгы тарихына кызыксынып, кызыксуларын белдерделәр, кызыксынып сұраулар сөйләделәр. Әйе, бүтән татар инде таралып яши, төрле җирдә яши, ләкин безнең бер бит тарих. Барыбызның да тарихны белергә кирәк. Шалпы ягыннан мин үзем нинең тумышым белән анда инде безнең тукым ул башланып китә ногай татарларыннан һәм безнең минем өчен 13-нче буын була инде. Бабам минем бабайлар өчен 7-нче буын була инде. Алар менә шушы Тимке дигән кешене, ул шалпыда бик атаклы кеше булган. Шушы Тимке исемен фамилия основасы итеп алганнар. Фарахофлар йөргәннәр башта. Ләкин инде шушы атаклы кеше, шалпы авылында атаклы кеше, атаклы ногайдан килгән кешене кулай дип уйлаганнардыр инде шушының исемне фамилия итеп үзгәртергә. Шуңа без мин хәзер Тимке дип йөрим. Балаларга инде тәрбияне бәләкәй чактан ук бирергә кирәк дип уйлыйм. Ул безнең инде бик соңга калына, бик үсеп беткәч кенә балаларга өйрәтә башлыйлар безнең милләтебезнең тарихында. Менә шушы гаиләдән керсә, ана сөте белән керсә, безнең милләтебез югалмаячак бер кайчан да. Ә инде без шушы гаиләдә өйрәтелгән гореф-гадәтләрне, безнең кайдан килеп чыкканыбызны бөтен әйберләренә сиңдергән ата-анадан соң гына без шушыларны гына нәтиҗәсен ясыйбыз. Без шушыны закреплять итәбез дип урысча әйткәндә. Менә бүген без Башкортстан Республикасының башкаласында, Уфа қаласында, матур қалада бүтән гомумән татар 20 регионнан җыеп Уфага чакырдык һәм бергә Башкортстан вәкилләре белән матур итеп татар төбәкчеләренең 5-нче тапкыр зур форум үткәрәбез. Алла бирсә бу форумның нәтиҗәләренә карап, без август аенда Омскига да үткәрергә фикерләр бар. Бу безнең традициягә әйләнеп бара, төрле Россия төбәкләрендә һәм безнең Идел Уралда матур итеп менә төбәкчеләрен җыеп һәм аларның беренче юнәлештә эшләнә алып барырга. Беренчедән безнең табигатьне өйрәнү, шул ук әйткәндә тарихи мәдәни мирасны өйрәнүгә, археология һәйкәлләре, кабер ташларын, зиратларны саклау, тәртипкә китерү, безнең архитектура һәйкәлләре, шуннан соң инде безнең промышленность һәйкәлләре, бу бер менә юнәлештә әйтик, икенчедән без авылларны өйрәнү, аларның тарихи нигез кемнәр салган, һәм бөек безнең татар шәхесләрен, безнең шәҗәрәләрне күтәреп, алар ничек инде без үзебез генә изоляция буенча эшләмибез, без монда башка милләт вәкилләрен дә чакырдык, башкорт милләтенең, мари милләтенең, руслар безнең күп безнең эшне алып баралар безгә. Кемнәр безгә ярдәм итәләр, без алар безнең һәр вакыт ишек ачык бергә эшләргә. Я думаю, что этот форум даст мощный толчок к изучению истории татарских населенных пунктов, истории наших предков и объединит нас единое целое. Вот Шурном Минем службы безопасности, частная фирма, но помощник руководителя службы безопасности. А мы на уземным Маугом, Шуше Маугом, краеведение, уземным родословным, Холган Ривоятне, Башкашагару, Абидан Холган Шул, Хон Населедиган,
не бойнша килдем инде мин манда, уземнен не силерга. Манда курган алы яшта яшлер да бар, алылар да бар, шундай узенен бу краеведение, история белән ауылчы кешеләр, фанатлар дип әйтәгәндә, шундый дахи кешеләр, алар, может быть, халык арасында күп тә түгелдер, но шул кешеләр татар халкының историясын алып баралар. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Инна халакнакум мин закари вал унса, ва джагалнакум шугуба ва литагарафу". Әй бәндәләр, шынында мин сезне адам һәм Хауведен, шынында мин сезне төрле халыклардан бер-берегезне танып, аралашып яшау өчен яраттым ди. Шынында бу хак фикерләр. Бүген без шушы авыл тарихын, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, аралашып яшәсәк, бер-беребезне танып яшәсәк, яшәсәк, бер-беребезнең язган чыганакларыбыз белән уртаклашсак, әлбәттә, бу безнең киләчәк уртак татар милләтен рухи мирасыбызны саклап калуга лайыклы зур өлеш кертәчәк. Менә бүген бит инде 5-нче безнең менә форум, бөтен Россия форумы бик безгә шатлыклы хәбәр. Уфада инде без аны 2-нчене үткәрәбез. Беренчесе үткәргән 16-нчы елның ноябрьдә шушылай кеше күп җыелган. Менә төбәкне өйрәнүчеләр бит ул менә төптән килгән, төптән менә безнең менә миллионны үстергән кешеләр менә барысыда. Барысыда энтузиастлар, подвижниклар. Үзләренең вакытын табып, менә үзләренең тарихларын язалар, авыл тарихларын, гаилә тарихларын, шәҗәрәләрен язалар, шәхсләр хакында турында язалар. Бу инде менә шушы әйтеп күтәреп, безнең максатыбыз һәрбер авыл, һәр татар авылының, менә Башкортстанда 1,5 татар авылы, 1,5 татар авылының һәрберсенең үзенең тарихы булырга тиеш. Бу тарихны үзенең авылда яшәгән кешеләр язарга тиеш. Һәрбер авылдагы кеше бу китапны үзенең гаиләсендә булырга тиеш бу китап. Бу инде конференция татар конгрессы патронажында уздырыла. Мин уйлыйм, татар конгресс бу мәсьәләдә яхшы эшли. Безнең Туган җир дигән журналыбыз бар. Һәр кем анда үзенең фәнни хезмәтләрен бастырала. Тарих белән кызыксыну өчен бөтен мөмкинчелекләр дә тудырылган. Хәзер инде фән техника заманы, без инде интернеттан да аралашабыз, безнең социаль сетьләрдән дә аралашабыз. Бу конференция асылына килгәндә менә бик ошый. Халык шундый тәртипле, укымышлы халык монда. Менә без бик канәгать һәм безгә менә шундый очрашулар бик еш кирәк. Үзегезгә мәгълүм, безнең халкыбыз җир йөзенең төрле кыйтгаларына бер тик булып сибелеп яшәгән халык. Газизләрем, хабарыгыз булсын ки, бөек ислам галимнәребездән булган Риза Фахретдин үз тарихын белмәгән һәм аның белән дус булмаганнар бәхетсез халык дигән һәм үзләренең нәселләреннән, милләтеннән булган бөекләрне өйрәнмәгән, белмәүчеләр, көчсез, ә инде әдәбияты булмаганнар рухсыз халык дигәннәр. Әлбәттә, бу форум безне бәхетле дә, көчле дә, рухлы да итәргә бер этәргеч булды. Бу форумда Ульяновск өлкәсеннән дә галимнәр катнаштылар. Нәк галимнәребез әйткәнчә, сүзнең бөеге бөекләребезнең сүзе. Закир Кадери, ул Ульяновск төбәгендә җитешкән ва бөек галимнәребезнең берсе. Үзенең фәнни хезмәтләрендә Закир Кадери хатын-кыз мәсьәләсе шул кадәр мөһим һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр бу дөньяда хатын-кызларыбыз аркасында гына яшәй алабыз дип, хатын-кызларыбыз хакында фәнни хезмәтләр иҗат итә. Тагы да Закир Кадери бабабыз үзенең тарихи хезмәтләрендә тарихның әһәмияте хакында булай дип яза: "Милләтне аякта тоткан бер көч, бер фән бар. Ул әлбәттә тарих гыйлемедер. Тарихны никадәр яхшы белсәгез, шул кадәр көчле шәхес булырсыздыр" дип яза Закир Кадери бабабыз. Ә хәзер Закир бабабызның якташлары, галимнәр аның хакында әнә шуларны бәян итәләр. Уфа для меня абсолютно святой город, потому что это место, где Закир Кадери, мой
дедушка троюродный, вот я ему внучатая племянница. Я в Уфе была дважды, и благодаря Мухаммеду Мустафовичу мы здесь много-много материалов нашли, и связанных с Закиром Кадыри. Я думаю, что Уфе, конечно, нужно гордиться этим человеком. Закир Кадыри приезжал сюда на работу. Он родился, учился в Симбирске, потом учился в Каире. Да, поэтому он здесь, у него была газета «Тормыш», он здесь работал, и для него этот город стал отправной точкой в его всей политической и общественной деятельности. Мы приехали на этот форум, краеведческий форум. Надо сказать, что для меня работа над Закиром Кадыри стала толчком для того, чтобы изучать историю симбирских татар. Дореволюционная история до 17 года мной в книжке уже отражена. У нас оказалась прекрасная история. В Симбирске мы хотим даже поднять вопрос о создании Ульяновской татарской слободы, потому что это очень компактный район, в котором проживали татары, и где как раз было медресе, в котором и учился Закир Кадыри. Конечно, здесь очень много людей, которые изучают историю своих сел, историю своей родословной. Для меня важно даже не выступить с докладом на этом форуме, а важно то, что я здесь нахожу очень много единомышленников и людей, которые так или иначе связаны с Симбирским краем. Например, сегодня с пензенским ученым я обнаружила общую фамилию Тенишевы, которых я тоже ищу потомков. И вот мы с ним договорились, что в Пензе в апреле проходит большая конференция по Эдхему Тенишеву. Если вы знаете, востоковед, тюрковед, академик Российской академии наук, он родился у нас в Симбирске. Хотя всю жизнь был связан с Москвой, но очень тепло вспоминал о своих детских годах, о своих бабушках, дедушках, связанных с Симбирском. Для нас это находка. Точно так же сегодня здесь я познакомилась с Нафисой Акчуриной. Акчурины – это вообще гордость Симбирского края. То это другая немножко ветвь от Акчуриных. Но, тем не менее, эти встречи вот просто незаменимы. И живое общение. Вот год нас совершенно разлучил, ковидный год, когда мы не могли работать, не могли общаться друг с другом. И вот сегодняшний день, конечно, это большой праздник в том смысле, что я нашла для себя и потомков своих симбирян, и много интересного. Когда вот красные наступали, белые отступали, это 18-19 год, может быть, вот в этом потоке, естественно, там вот все буржуазии, купцы симбирские, они, конечно, уходили из города и уходили с Колчаком, и, наверное, кто-то попал в Уфу, кто-то в Казань, кто-то в Среднюю Азию. Такие потоки были. Именно поэтому приходится сегодня искать потомков. Потому что они не сидят вот на месте, как где жили, а все были разогнаны и ушли кто куда мог, и уж как их складывались семейные судьбы. Вот сейчас мы как раз и поднимаем эту тему и работаем над этим. Симбирские татары, если говорить о буржуазии, действительно, о предпринимательстве, то это суконное производство. Симбирская губерния была второй в стране по количеству суконных фабрик, по объему производимой суконной промышленности. Тут и, конечно, и природные ископаемые, и большое количество рек и скота. Вот это все послужило тому, что возводились очень много суконных фабрик. Наши татары в этом деле занимали огромное место, потому что это просто вот практически половину на половину русских фабрик суконных и татарских по количеству это было одно и то же. Из 8 представителей Симбирской губернии в обществе фабрикантов суконных России 8 человек были татарами. Это говорит очень о многом. 46 всего членов этого общества всероссийского суконных фабрикантов. Из них 8 человек были симбирянами. Это большое количество. И вот именно практически все симбирские купцы сделали свой бизнес на суконном производстве. Ткацкие фабрики долгое время и при советской власти ткацкие фабрики были гордостью Ульяновска и ульяновской промышленности. Все это осталось нам в наследство от татар-симбирян. Я могу вам сказать, что, например, все зависело же от количества средств у людей. Так-то, в принципе, конечно, медресе давало образование. Это уже все практически мальчики.
проходили через обучение в медресе. С девочками было сложнее, но и то. В 906 году именно благодаря акчуринам и другим татарам-предпринимателям были открыты и женская тоже частная школа. Она была светская, и поэтому уже и русский язык там преподавался. Что касается вот той же семьи Акчуриных, то есть людей богатых, имеющих средства на образование, Юсуф Акчура закончил Сорбонну, Сорбоннский университет, политолог. Он и делал, собственно, все политические процессы в татарском обществе. Он был как бы инициатором их. Ибрагим Акчурин, ну знаете, он после Баязитова, да, по-моему, после смерти, или Султанова. В 15 году он был одним из претендентов на должность муфти. Но это высокообразованный человек, который владел многими иностранными языками. У нас во Дворце книги сохранились даже, знаете, целые библиотеки Акчуриных. И там литература не только на русском или татарском, и на персидском, и на французском, и на немецком, и на английском языках. То есть уровень образования зависел от средств. У богатых людей с образованием было очень хорошо. Конечно, все даже девушки, ну, математик Шакурова, первая женщина-математик татарка, она из рода Акчуриных тоже. То есть, когда у кого были деньги, тот и получал хорошее образование. Документы все в архивах. Архивы, единственное, что плохо, вот Мухаммед Муставович, конечно, на арабском-то читает, и метрические книги может прочитать, а у нас большая проблема. Они лежат под спудом. И это фактически основные документы, по которым мы могли бы узнать и о людях, и об их семьях. Но эти документы пока лежат. И, конечно, дело будущего, и мы ставим об этом вопрос, чтобы вырастить тех специалистов. Сегодня ведь уже арабский язык, практически старо-татарский язык на арабской графике мы не можем читать. Взрослое поколение уходит, молодые не умеют. И вот так получается, что мы пока, эти документы нам недоступны, но мы работаем, и с Казанью работаем для того, чтобы как-то перевести огромный объем материалов. Это может быть самый большой фонд в нашем государственном архиве. Это метрические книги симбирских татар. Казань очень плотно с Турцией, с учеными сотрудничает. И действительно, вы знаете, и наши татары, переезжая в Турцию, вот в этих татарских обществах там своих, они тоже работают. И было очень приятно вот буквально в прошлом году узнать, там такая казанская татарка есть, которая активно занимается сохранением истории вот татарских людей в Турции. И они восстановили могилу Закира Кадыри. Это просто... И Сани Ефат. Вот они своими силами, своими средствами, ну это я прям вообще подвиг с их стороны. Просто вот очень хочется мне съездить туда, поклониться этим могилам, потому что они были очень заброшены, их никто не восстанавливал. И вот буквально в прошлом году это было сделано благодаря вот турецким татарам. Большая им благодарность. Сегодня в Ульяновской области население татарское составляет 10%. Это, конечно, активное, трудоспособное, и люди, которые любят свой язык, знают свой язык, интересуются своей историей. Уже больше, конечно, размытость происходит, но есть еще, сохранились села, ну, с основным, не подавляющим, но все-таки с основным татарским населением. Проблема, конечно, с татарскими школами. Когда размывается население, естественно, уже встает вопрос, какую школу лучше иметь, татарскую или русскую. Но много очень школ русских, русскоязычных, в которых есть дополнительное татарское образование, ну, факультативное, а где большинство татарского населения, там и преподавание ведется на татарском языке. Ну и надо сказать, что Уфа для меня вот становится таким городом, который способствует и моей творческой работе, и моей собственной семейной, как бы родословной. И я очень благодарна этому городу и вам, Мухаммед Муставович. Башкортстан халыкларының мағанави хавасына жиян үрген ұшыбу форум бәтін дүния татарлары конгресінің Башкортстан вакиллігінің демләуі бойынша өткерілді. Бұл форумда бәтін дүния татарлары конгресінің Башкортстан вакиллігі демләуі бойынша «Кім сен, мен татар» деп есімленген шығыры әдәби проект қабыл етілді. Осыл сүзлеріңні туған тілім беріп тұршы мен ауазғына. Бүтін неге түгел, вақытлыша,
тик жидерлік ғымыр озағыма. Сеннен алған хәр бір сөзімді мен көз қорасы кілік соқылар едім. Ол сөздерінің зотыларын сойлап, дұға айтып күне йотылар едім. Ол сөздеріні жырға елендіргеш, мен қойтарып сеңа берешекмін. Исраф болмас ол сөздері менде, жыры болыр олар келешекмін. Әйте олмен әлі, ол сөздерден оз болса да дүния өзгәрір мін? Тек юғалтымам туған тілім сеннен, олып тұрған осыл сөздерімін. Ғазиз тамашашылар, иғтибарығыз үшін зор рахмет. Бүгінгі программамыз енді ақырына яқынлашты. Исән, имен болығыз. Бик яқында тағы да шырашулар насип әйлесін.